Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Татарстан 30 октябрьдән һәм эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр яңа режимга күчә. Бүген республиканың оператив штабы махсус брифинг уздырып, бу чорда ничек яшәячәгебезне, эшләячәгебезне һәм кемгә нинди чикләүләр булачагын да аңлатты. 60 яшьтән өлкәнрәкләргә үз изоляция кертелә, QR-кодлар ныграк тикшереләчәк. Сәүдә үзәкләре, кафе, рестораннарда төнлә эшләмәячәк, күңел ачу чаралары кичектерелә. Бу чор авыру юктыручы бурын үзәр өчен кирәк ди табиблар. Шимбәдән башланачак яңа атнаның барлык нечкәлекләре турында да Феруза Мәҗитова. Меры на территории Республики Татарстан нужно рассматривать как более жесткие, нежели меры, которые определены в указе президента Российской Федерации. Эшләми торган көннәр Татарстанда бу шимбәдән башлана һәм 7 ноябрьгә кадәр генә түгел, эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр дәвам итәчәк. Оператив штаб хәбәр иткәнчә, прививка ясатмаган һәм соңгы ярты елда авырмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә мәҗбүри үз изоляция кертелә. Моңарчы 65-тән өлкәнрәкләргә генә кагыла иде. Памятуя прошлый год, мы точно с вами помним. Узган елны искә төшерсәк, бездә чикләүләр Россиядәге кебек эшләми торган атна дәвамында гына булмады, эпидемиологик хәл уңайланганчы дәвам итте. Аның дәвамлылыгын без авыручылар, хастаханәләрдә ятучылар һәм үлүчеләр санына карап бәялибез. Яңа шартларда кафе, рестораннар, сәүдә үзәкләре эшләячәк. Аларга бары тик QR-код яки соңгы ярты елда авырганны раслаучы белешмә белән генә кирип була. Бу документ бассейнга, фитнес-клубларга, аквапаркларга һәм мәйданы 150 квадрат метрдан зуррак булган сату нукталарына кирү өчен дә кирәк. Ризыкны өйгә китергәндә сертификат кирәк түгел. Аэропорт, вокзаллардагы туклану урыннарында да QR-код сорамаячаклар. Балалар бакчалары, мәктәп яны лагерьләре, вузлар эшләячәк диләр оператив штабта. Весь этот период осуществляет свою работу ряд предприятий и учреждений. Бу чорда үзлексез эшләүче предприятиеләр, яшәеш өчен мөһим булган оешмалар туктамаячак. Әтиәниләр эшләгәч, мәгариф оешмалары да ачык булырга тиеш. 30 октябрьдән күңел ачу чаралары кичектерелә. Алар балалар өчен дә булмаячак. Төнлә сәүдә итүдә туктатыла. Бу чикләү автовокзал, аэропортларга, юл буе кафе, рестораннарына, ягулык салу станцияләренә, даруханәләргә кагылмый. Моңарчы Роспотребнадзор аларга биргән рөхсәт кәгазе актуальлыгын югалта. Мунча сауналарда төнлә эшләми. 18 яшькә кадәрге балалар әтиәниләреннән башка сәүдә үзәкләренә кертелми. Запрет распространяется. Зур сәүдә үзәкләрендәге күңел ачу урыннарының, аттракционнарның, компьютер клубларының, боулинг, ломбардларның эшчәнлеге тыела. Мы ограничиваем вход и нахождение детей. Без сәүдә үзәкләрендә әтиәниләрсез йөрүче балаларга чикләүләр кертәбез, чөнки бу балалар җыела торган урын түгел. Бүген игълан ителгәнчә 15 ноябрьдән республикада яңа чикләүләр гамәлгә керәчәк. QR-кодлар спорт, мәдәни чараларга керү өчен дә кирәк була. Аларны документ белән расларга туры киләчәк. Киләсе атнага җәмәгать транспорты өзлексез йөрәчәк дип белдерәләр. Битлек кимәүчеләрне тикшерү көчәйтелә. Эчке эшләр министрлыгы мәгълүматы буенча республикада көн саен 600-гә якын кешенең яңа режим кагыйдәләрен үтәмәве ачыклана. Шулай ук ясалма яки чит кеше QR-коды белән йөрүчеләргә штраф турында да искә төшерәләр. Уголовному преследованию и привлечению к уголовной ответственности. Ясалма документ кулланучылар җинаять җаваплылыгына тартыла. Аларга иң зур җәза 6 айга кадәр ирекләреннән мәхрүм итү. Эшләми торган атна булса да, прививка ясау пунктлары килүчеләрне гадәттәгечә кабул итәчәк. Бүген бездә 60% халык вакцина ясаткан. Республика хастаханәләрендә хәзер 7,5 ятак ковид пациентлар өчен кулланыла. Шуларның 9% гына буш. Для того, чтобы управлять смертностью, надо управлять заболеваемостью. Үлүчеләр санын киметер өчен авыруны йоктыручылар санын киметергә кирәк. Аны киметүнең 2 генә алымы бар. Берсе аралашуны чикләргә, икенчесе прививка. Башка чара юк. Оператив штаб билгеләп үткәнчә, шәхси эшмәкәрләр, оешмалар киләсе атнада эшкә чыгарга тиешле хезмәткәрләр санын үзләре билгели. Феруза Мәҗитова, Рамил Галиуллин, Марат Зайдуллин, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Икътисад министрлыгы пандемия чоры чикләүләре чорында эшмәкәрләргә өстәмә ярдәм күрсәтәчәк. Бу турыда бүген министрның беренче урынбасары Рөстәм Сибгатуллин белдерде. Узган елдагы кебек үк бизнес вәкилләренә 1% микрозайм тәкъдим ителәчәк. 300 мең сумнан 1 миллионга кадәрге кредит 1% белән 2 елга бирелә. Төп шарт эшмәкәр коллективтагы хезмәткәрләрнең 90%-ын саклап калган булырга тиеш. Икътисад министрлыгында бизнес вәкилләренә килгән гаризаларны анализлаганнан соң мондай ярдәмнең аеруча сәүдә тармагында эшләүчеләр өчен кирәк булуын ачыклаганнар. Прием по 1% микрозайм. 1% займ алу өчен гаризаларны 1 ноябрьдән кабул итә башлыйбыз һәм бу эш 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Аннан соң эпидемиологик хәлне күзәтеп торачакбыз. Ихтыяҗ булса, гариза алуны озайтырбыз дип уйлыйм.
Узган тәүлектә Россиядә коронавирус йоктыручылар саны 40 меңнән артып китте. Үлүчеләр саны да арта. Илдә соңгы тәүлек ішендә ковидтан 1159 кешенең гомере өзелгән. Татарстанда әлеге аурудан 8 кеше, 4 ир-ат һәм 4 хатын-кыз үлгән. Республикада тагын 176 кешедә коронавирус ачыклана. Бер көн эчендә 29 меңнән артык кеше ковидка каршы прививкада ясаткан. Бүген тикшерү комитеты Ярчалыда шартлау булган фатир хуҗасына карата җәмгыять өчен куркыныч ысул белән кылынган үтерү маддәсе буенча җинаять ачты. Ул хәзер авыр хәлдә республика клиник хастаханәсендә ята. Әлеге ир бер үзе яшәгән, тикшерүчеләр белдергәнчә, алкоголь эчемлекләр куллану сәбәпле наркологта исәптә дә торган. 2010 елда ул газ белән тәэмин ителүдән баш тарта һәм аның фатирында газ үткәргечне томалап куялар. Хәзер тикшерүчеләр аны кулга алу өчен судка мөрәҗәгать итәчәк. Казан йортларын су белән тәэмин итүче инженер челтәрләрен яңартырга кирәк. Бүгенге алар 70%-ка ук тузган. Водоканалда белдерүләренчә, бу соңгы чик. Хәзер төзекләндерә башламаса, соң булуы да ихтимал. Эшне башкарып чыгар өчен 65 миллиард сумнан артык акча кирәк. Шуңа водоканал яңа инвестиция программасы да булдыра. Бүген аның үзенчәлекләре турында шәһәр думасы сессиясендә фикер алыштылар. Әлеге программа нигезендә суга бәя дә артачак. Күпмәгә һәм кемнәргә субсидия булачагын Айгөл Бәдретдинова белде. Сегодня общая изношенность системы МУП «Водоканал» составляет более 70%. Көн сайын водоканалның диспетчер хезмәтенә йөзләгән шалтырату килә. Халык су басымы начар булуга, аварияләр еш килеп чыгуы назарлана. Сәбәбе торбаларның тузган булуында ди оешма җитәкчесе. Значительная часть сетей проложена в 50. Инженер челтәрләренең күп өлеше узган гасырның 50-70 елларында сузылган. Алар хәзерге басымга чыдамый инде. Торбаларны я яңадан салырга, я капиталь төзекләндергә кирәк. 2010 елдан башлап инженер челтәрләре тузган булу сәбәпле 14 меңнән артык авария килеп чыккан. Шәһәр хакимиятендә әйтүләренчә, ремонт өчен 65 миллиард сум акча кирәк. Несмотря на то, что мы неоднократно совместно с республикой инициировали. Коммуналь инфраструктураны яңарту өчен без республика белән федераль программалар булдыруны тәкъдим итеп караган идек. Бүген инженер челтәрләре 60%-ка тузган. 500 меңгә кадәр кеше яшәгән шәһәрләр өчен генә андый программалар бар. Без зур кала буларак әлеге программага керә алмыйбыз. Водоканал оешмасы 7 еллык яңа инвестиция программасы булдырган. Ул тарифларга үзгәреш кертүне дә күздә тота. Бүген аларны шәһәр думасы утырышында карадылар. Киләсе елның 1 июленнән бер кешегә су өчен түләү аена 107 сумга артачак. Суны уртача күләмдә кулланган очракта 62 сумга. То есть мы принимаем тариф на... Без бу тарифны 3 елга кабул итәбез һәм шушы программа һәм акчалар ярдәмендә без теләсәң инде банкка мөрәҗәгать итеп, әлеге инвестицияләр программасына акча ала алачакбыз. Шул ук вакытта аз керемле гаиләләргә ярдәм күрсәтеләчәк. Госкомитет по тарифам разработан. Тарифлар буенча дәүләт комитеты белән министрлар кабинетының проект карары булдырылган. Ул коммуналь хезмәтләрдән файдаланучыларга өстәмә социаль ярдәм чараларын күздә тота. Депутатлар инвестицияләр проектын хуплады. Прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержавшиеся? Решение принято. Яңа программа ярдәмендә җыелган акчаның ничек сарыф ителүен депутатлар күзәтеп барачак. 2028 елга кадәр Казанда водоканалның 60 объектын ремонтлап, тормыш сыйфатын яхшыртырга тиешләр. Уңай якка үзгәрешләрне шәһәрдәге һәр 3нче күп катлы йортта яшәүчеләр тоячак диләр мэриядә. Айгөл Бәдретдинова, Рамил Шайдуллин, Олег Мельников, Яңа гасыр каналы. Татарстан дәүләт советында М12 трассасы төзелешенә багышланган түгәрәк өстәл узды. Министрлык вәкилләре, проектлаучылар һәм Санкт-Петербург белгечләреннән тыш анда бу магистраль узачак авылларда яшәүче кешеләр дә килгән. Очрашуда М12 трассасы читенә транспорт тавышын киметүче җайламалар урнаштыру турында сөйләштеләр. Алар җентекләп өйрәнгәннән соң төзелеш планына кертелергә тиеш. Дәүләт советындагы түгәрәк өстәлгә килгән кешеләр юл төзегәндә киселгән агачларга алмашка башкалары утыртылсын иде ди. Бу эшләнәчәк. Исегезгә төшерәбез, М12 трассасы Европа һәм Көнбатыш Кытай халыкара транспорт коридорының бөрелеше булачак. Хәзер аны төзи башлау өчен әзерлек бара. Biz шул кешеләр белән проектировщикларга әле менә проектлар ясаган вакытта күп кенә үзгәрешләр керттек. Тавыш әзрәк булсын дигән сораулар күп инде. Без шул әйткән сүзләрне язып барабыз. М7 трассасының Ярчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрен әйләнеп узучы өлеше төзелешенең 2нче этабы 18 миллиард сумга төшәчәк. Әлеге юл Кама кластерындагы транспорт инфраструктурасы проблемасы ничек хәл итәчәк? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Заманча алым белән һөнәр сойларга ярдәм итәләр. Казанның Россия минем тарих интерактив паркында киләчәк лабораториясе дип аталган мультимедияле күргәзмә ачылды. Биредәге электрон стендлар ярдәмендә яшьләр үзләрен кызыксындырган һөнәрләр белән танышалар. Онлайн диагностик узалар һәм махсус биремнәрне үтиләр. Үзләре сойларга теләгән тармактагы технологияләрнең ничек үсәчәген, киләчәктә шәһәрләрнең ни рәвешле үзгәрәчәген дә күрә алалар. Мультимедияле күргәзмә республиканың 140 мәгариф учреждениесендә белем алучы 8000 артык укучы өчен эшли. Ул мәгариф илкүләм проекты ярдәмендә оештырылган. Рөстәм Миннеханов төбәк җитәкчеләре эшчәнлеге нәтиҗәлелегенә багышланган киңәшмә үткәрде. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, безнең республика 2019 елгы илкүләм рейтингта 46-нчы урында иде, узган ел 12-гә менде. Бүгенге көндә Татарстанның беренче бишлеккә керү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар ди президент. Эшчәнлекне 20 күрсәткеч буенча бәялиләр. Алар торак төзелеше күләме, шәһәр тормышы һәм әйләнә-тирә мөхит сыйфаты, хәйрчелек дәрәҗәсе, торак шартларын яхшырткан гаиләләр саны. Һәрбер күрсәткечкә ирешү өчен Татарстанда эш планы булдырылган. Һәр юнәлеш буенча җаваплы кеше дә билгеләнгән. Рөстәм Миннеханов белдергәнчә, бу барлык дәрәҗәдәге җитәкчеләрнең уртак хезмәте. Выполнение определенных показателей необходимо сделать, что до конца года для повышения нашей позиции. Объективно надо посмотреть, где мы что можем подтянуть. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов еврей автономияле өлкәсе губернаторы Ростислав Гольштейн белән очрашты. Алар хезмәттәшлекне ныгыту, сәнәгать һәм сәүдә өлкәсендә, шулай ук социаль тармакта эшлекле элемтәләрне җайга салу турында да фикер алыштылар. Рөстәм Миннеханов бүген Сенегал Республикасының яшьләр олимпия уеннарын оештыру комитеты әгъзасы Кәрим Арати белән дә очрашты. Спортны популярлаштыру, төрле ярышларны оештыруда ярдәм күрсәтү турында сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, 2026 елда Дакарда яшь-үсмерләрнең җәйге олимпия уеннары узачак. Африка Республикасы делегациясе Татарстанга 2017 елда килгән иде. Рөстәм Миннеханов Сенегалда 2004 елда булган. Бүген Парижда ЮНЕСКОның тынычлык илчеләре һәм артистларының еллык очрашуы башланды. Видеоконференция ашагында Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев та катнаша. Ул ЮНЕСКОның мәдәният-ара багланышлар буенча тынычлык илчесе. Бүгенге очрашуда ЮНЕСКОның мәгариф, мәдәният тармагындагы социаль һәм гуманитар, шулай ук табигый фәннәр, коммуникацияләр һәм мәгълүмат, океанны өйрәнү өлкәсендәге хезмәте нәтиҗәләрен тәкъдим иттеләр. Тынычлык илчеләренең эш программасы да билгеләп үтелә. Аларның Париждагы очрашуы 2 көн дәвам итәчәк. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән журналистлар бүген сәхнәдә очрашты. Казанда Многоликая Россия конкурсының җиңүчеләрен тәбрикләделәр. Илнең 22 төбәгеннән 754 иҗади эш алынган, аларны 7 номинациядә бүләклиләр. Басма матбугат, телевидение, радио, интернет басмалар. Россиядә яшәүче халыкларның традицияләрен һәм гореф-гадәтләрен тапшыруларда, язмаларда гына чагылдырмыйлар. Аларны җиңүләре белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәшин котлады. Многоцветие, многоязычие, многокультурие, сохранение традиций и обычаев своих народов. В конце концов, одежды, кухни, как нам говорят, это стало предметом заботы органов государственной власти при поддержке журналистского корпуса нашей страны. 22 региона, 800... Төрле төбәкләрдән килгән эшләр аша илдә яшәүче халыкларның рухи байлыгы, милли мәдәни үзенчәлекләре белән таныша алдык. Конкурсның иң зур кыйммәте Россиядә яшәүче халыкларның бердәмлеген һәм күп төрлелеген күрсәтү булды. Гран-прине Ханты-Манси автономияле округыннан Югория телеканалы алды. Җирле халыклар яшәгән авыллар тарихы турындагы программалар циклы өчен, аларны төшерү өчен блоннар җигеп, көймәләрдә елга кичеп, торак пунктларны эзләргә туры килде ди журналистлар. Нәни хезмәттәшләребез Шаян ТВ каналына исә балалар һәм яшь-үсмерләр арасында агарту эшен алып барулары өчен беренче урында бирелде. Ниһаять, без зур җиңүгә ирештек, без моңа бик шат. Ел дәвамында без бик күп төрле тапшырулар төшердек. Һәм шу тапшыруларда катнашкан балалар өчен безнең өчен дә бик зур сөенеч. Очень важно сохранить свою туган телебезне, милләтебезне саклап калу бик мөһим. Әлеге конкурста катнашу безнең кебек үк тамырларын югалтмау өчен тырышып йөрүче журналистлар белән тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеген дә бирде. Сохранение родной культуры, родного языка.
Бүген Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе үзенең беренче фильмын «Бер-бер хәл» сериалын тәкъдим итте. Ул катнаш гаиләдәге мөнәсәбәтләр, буыннар арасындагы каршылык, тел, мәдәният, гореф-гадәтләр һәм гаилә кыйммәтләре турында. Бүген эфирга 4-нче сериясе чыгачак. Аны ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета каналларында һәм YouTube'та да карарга мөмкин. Сериал ТНВ заказы буенча төшерелде. Тамашачыларның беренче тәэсирләре һәм яшь кинокомпанияның планнары турында Чулпан Касымова. Өйләнешергә карар кылгач, безгә каршы төшкән күпме кешеләр табылды. Татар егете рус кызына өйләнгән. Инде 20 елга якын шәһәр читендәге йортларында яшиләр. 2 балалары бар. Ир кешенең әнисе дә алар белән тора. Ә бабайлары 3 ел элек юкка чыккан. Сериалда һәр гаиләгә хас булган көндәлек мәсьәләләр белән бергә милли үзаң һәм туган телне саклап калу проблемалары да күтәрелә. Катнаш гаиләдә бу мөмкинме? Фильмны төшерүчеләр шул сорауга җавап табарга тырышкан. Давайте поговорим с вами. Вы не против? Нет, нет. Тамашачылар инде беренче серияләрен караганнан соң ук үз фикерен белдерә башлады. Күбесе уңай, яратып карауларын язалар. Бик дөрес, мәгънәле сериал. Безнең хәзерге тормышны яктырта. Татар сериалларын ешрак төшерсеннәр иде. Бик зур рәхмәт артистларга. Шундый яхшы уйныйлар, бик көтеп алам. Ошый бик матур, тирән эчтәлекле сериал. Рәхмәт. Чын тормыш инде, әфәрин, бик актуаль проблемалар. Ләкин кемгәдер татар артистларының русча сөйләшүләре ошап бетмәгән. Нишләп татар киносында да русча сөйләштердегез инде? Яратып, саф татар телендә карыйсы килә бит. Шәһәрләрдә яши торган гаиләләр, алар бит русча гына аралаша үзара. Шуңа күрә без бу киноны төшергәндә менә шул гаиләләрне күрсәтмәкче булабыз. Бу семья аңлый башлый татар теленең тәмлеген, кирәклеген. Уңай реакциялар күбрәк тискәргә караганда, ләкин менә шушы Анастасияга килсәк, мин ул хатынны татар, урыс дип тә уйламадым, татар дип тә уйламадым, башка милләт хатыны дип тә уйламадым. Миңа иң мөһиме шушы хатынның ичке дөньясын ачу. Бер-бер хәл сериалын сәгатьләр буе карарга әзер булган тамашачы да бар. Социаль челтәрләрдә берничә серияне рәттән куегыз әле дип комментарийлар калдыралар. Рәхәтләнеп карыйбыз телевизордан, әзерләнеп, коймаклар пешереп, ләкин 30 минут кына күрсәтәләр. Бик ошый вакыты бик кыска, берәр сәгать күрсәтсәләр әйбәт булыр иде. Күңел турында нидер көтеп торган, яраткан әйберең булса бит ул, тизрәк җитсен иде дисең. Мен үзем дә бу рольгә кирип киттем, чөнки ул минем үземнең хәләтемә туры килә. Тормыш иптәшем карап тора, син җиннәт бабай гаиләм киткәнең ди. Йөрүшләр, карашлар, име. Күп сорау, нигә 26 минут. Но ул ТНВ сетканың форматы инде. Ул мәгъдә бик авыр бирелде, потому что 26 минутка килергә, нәрсәдер кисәргә, сокращить итәргә туры килде. Сериал 40 сериядан тора. Ул Ватан 21 гасыр кинокомпаниясының беренче иҗат җимеше. ТНВ каналы заказы буенча Наил Маганов җитәкчелегендәге Татнефть компаниясе, Марат Әхмәтов рәислегендәге татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән төшерелде. Күңелегезне тынычландырып, ял итеп, безнең сериалны карагыз. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе тамашачыларга тагын бер фильм әзерли. Ул яңа елга бүләк булачак диләр. Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Милли үзаң балачактан ук тәрбияләнсен. Шундый шигырь астында республикада «Мин татар баласы» дип аталган конкурс үтте. Аңа 300дән артык рәсем һәм кул эше килгән. Алар татар халык авыз иҗатына нигезләнеп ясала. Иҗади бәйгене Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештыра. Бүген конкурсның җиңүчеләрен игълан иттеләр. Габдулла Тукай хикәятләрен яратып кына калмыйча, аларны үсеп җиткәч үз балаларына да сөйләячәк яшьләр турында Динә Хәсәмидинова. Мин татар баласы конкурсының иң яхшы эшләр авторларына бүләкләр тапшырыла. Барлыгы 20 җиңүче, алар 7дән алып 15 яшькәчә балалар иң яхшы рәсем һәм иң яхшы кул эшләнмәләре номинацияләрендә бүләкләнделәр. Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә «Мин татар баласы» конкурсында җиңүчеләрнең иҗади эшләре күргәзмәсе дә оештырылган. 100 кат кием барсы да тимәсез. Менә шулай кичкенә тактаны аласың да сорауга җавап килеп чыга. Татар табышмакларын менә шулай уен рәвешендә тәкъдим итә балалар. Республиканың төрле җирлекләреннән эшләр килгән. Менә мәсәлән бу катыргыдан ясалган Изге Нур мәчете Мамадыштан. Барлыгы конкурста катнашучылар 300дән артык
эш җибәргән. Олдагы планда Шүрәле, артта Суанасы. Агач кәүсәсенә Тукай әкиятләренә нигезләнеп ясалган рәсемнең авторы Шулпан Әүхәдиева Саба районыннан. Картинаны акрил буяулар белән 2 атна иҗат иткән. Тукай ул безнең национальный шагыйрь, әкиятче. Шуңа күрә без аны сайладык. Тырна белән төлке. Алар нишли? Шәешә. Конкурсның төп талабы анда тәкъдим ителгән эшләрнең татар халык мәкаләләренә, әкиятләренә нигезләнгән булуы. Иҗади бәйгене Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган. Тирән үзенә күрә бер тәрбияви һәм фәлсәфи мәгънә салам, чөнки барыбер да инде биредәге жюри әгъзалары баланың үз кулы белән эшләнгән булуын таләп итсәләр дә, әтияниләрнең, абый-апаларның бирдә катнашы бөтенләй булмый кала алмый. Әтияни белән баланы тагы да якынайта торган бик матур чара дип саныйм. Иҗат белән шөгыльләнгән кеше бала чактан ук ул гомер буе иҗатка омтылып яшәргә тиеш, омтылып яшәячәк тә. Һәм ул бәхеткә дә ирешәчәк, һәм уңышка да ирешәчәк. Безнең әле планнар зур, без бергәләп эшләүгә мин бик канәгать. Милли конкурс туган тел җыры белән тәмамланды. Җиңүчеләрнең иҗади эшләреннән торган күргәзмә Адымнар мәктәбендә 8 ноябрьгә кадәр эшләячәк. 9 ноябрьдә аны Габдулла Тукай исемендәге филармония залында да күрергә мөмкин булачак. Динек Самдинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Китап милли радиосы оештырган Татарстан Башкортстан автомарафоны тәмамланды. Радио диджейлары һәм Мингазов музыкаль төркем артистлары 3 көн эчендә меңләгән чакрым араны уза. 2 республиканың 12 торак пунктында булып, шигырьләр сөйлиләр, татарча һәм башкортча популяр җырлар башкаралар. Әдәби музыкаль автойөришнең максаты сәнгать аша халыклар дуслыгын ныгыту. Тик Башкортстанда әлеге идеяны аңлап бетермәүчеләр дә булды ди артистлар. Шуңа күрә сәяхәт маҗараларсыз узмый. Кайдадыр Китап радиосының яшел автобусын сакчылар озатып бара, кайдадыр Росгвардия хезмәткәрләре дә туктата, кайбер төбәкләрдә чәк-чәк, бәлеш һәм баусак белән каршылаулар. Автомат белән каршыласалар да, без аларга җыр белән җавап бирдек. Шуннан да Башкортстанга килү үзе бер рушеткина шок булды минем өчен, ләкин шуңа карамастан Башкортстанда кайбер районнарда безгә чыгыш ясарга мөмкинлек бирделәр, һәм дә инде безне бик җылы, яхшы итеп кабул иттеләр, баушаклар белән, җырлар белән, биюләр белән. Итальяннарның Россиядәге маҗаралар дигән фильм бар бит. Шундыйрак мәгънәгә ия дөрестән дә читтән караганда, булай алганда без анда бардык матурлык эзләп һәм матурлык күрсәтергә. Татарстан районнарында, шәһәрләрендә һәм Башкортстанның чыгыш ясый алган җирләрендә без әлеге вазифабызны үтәгәнбездер дип уйлыйм. Галескар Камал театрында бийик татар композиторы Рөстәм Яхинның тууына 100 ел булуга багышланган концертлар башланып китте. Алар ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Театр һәм музыка дип аталган чыгышларда Рөстәм Яхинның җырларын, романслары һәм көйләрен театрның оркестры башкара. Артистлар исә композиторның чордашлары образына кереп, аның тормыш юлын яктыртачак. Татар моңа милли көйләр, җанлы тавыш. Камал театры сәхнәсендә татарның бөек композиторы Рөстәм Яхин җырлары яңгырый. Аның тууына быел 100 ел. Рөстәм үзе әйтә торган булган. Нәрсә инде композитор ничек үзе турында һәм аның үземнең музыкам турында ничек сөйлим. Композитор урынына аның музыкасы үзе сөйләргә тиеш дигән. Рөстәм Яхин йөзләгән җырлары, романслары, инструменталь әсәрләре белән татар музыка дөньясын баеткан шәхес. Нәкъ менә аның көйләренең берсе хәзер югары дәрәҗәдә Татарстан Республикасының гимны буларак та яңгырый. Театр өчен сирәк була торган күренеш, оркестр үзенең чокырыннан чыккан. Рөстәм Яхин әсәрләрен музыкантлар сәхнәдән башкара. Камал театры артистлары исә танылган композиторның иҗатташлары, туганнары һәм дуслары роленә кергән. Яхинның тормыш юлын шулай тасвирлыйлар. Ә композиторның эчке дөньясы аның көйләрендә чагыла. Рөстәм Яхин бүген ул әлбәттә сәхнәдә булачак, ул музыкада яңгыраячак Рөстәм Яхин. Ә без инде аның дусларын, чордашларын, коллегаларын тасвирлыйбыз. Туган җирем мондый матурлыкны. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров Рөстәм Яхин белән якыннан таныш була. Аларны дуслык җепләре бәйли. Кунакка да йөрешкәннәр. Рөстәм абый белән таныш идек заманында.
Аның җырларын җырларга туры килде. Инде дә үзе аккомпанемент ясап, аның белән аралашып җырларга туры килде. Рөстәм Яхин безнең заман өчен бөтенләй яңа ниндидер бер шур иде. Ул бөтенләй яңа ниндидер алым иде аны музыкасында. Рөстәм Яхинның тууына 100 ел булуга багышланган чыгышлар Камал театрында ел ахырына кадәр оештырылачак. Киләсе концерт 1 декабрьдә. Интилях Саинова, Гаделмин Дубаев, Яңа гасыр каналы. Сәламлибез сине, София. Казанның зур концертлар залында исә шулай дип аталган һәм танылган композитор София Губайдуллинаның 90 яшьлек юбилеена багышланган концерт узды. Анда композиторның иң танылган җырлары яңгырый. София Губайдуллина үзе дә Германиядән Skype аша элемтәгә чыкты. Концертта хезмәттәшем Рани Абдрахманов эшләде. Андагы мөхитне безгә ул җиткерер. Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында София Губайдуллинаның юбилей концерты менә әле генә тәмамланды. София Губайдуллинаның заманча музыка үзәге оркестры композиторның иң матур, иң танылган көйләрен башкара. Бу скрипка, флейта, кларнет һәм кыллы оркестр өчен әзерләнгән, иҗат ителгән әсәрләр. Әйтик, Интройтус концертын София Губайдуллина 1978 елда иҗат иткән булган. Ул Россиянең халык артисты, пианинода уйнаучы Александр Бахчиевка багышлана. Әйдәгез әле әсәрнең бер эзлеген бергәләп тыңлыйк. Оркестрны Эстония һәм Татарстан дирижерлары җитәкли. Гомумән, София Губайдуллинаны юбилее белән котларга бүген дистәләгән кеше җыелган. Концертта ул үзе дә сәлам сүзләрен җиткерде. Видеолемтә аша ул Татарстанда яшәгән елларын искә төшерә. Мое искреннее восхищение, моя бесконечная благодарность городу Казань, стране Татарстан, всем людям этой страны, людям, имеющим талант, несмотря ни на что, неустанно, неуклонно творить все прекрасное, все светлое. Вот это содержание или внутреннее качество Татарстана, она везде это чувствуется и видно, и она брала с собой. Самое главное для композитора — это она изобрела свой язык, и ее музыка, она узнаваема. София Губайдуллина Россиядә генә түгел, дөньяда иң билгеле композиторларның берсе. Ул 5 яшеннән музыка белән шөгыльләнә башлаган. Казан музыка гимназиясендә, Мәскәү консерваториясендә белем алган. София Губайдуллина 100дән артык симфоник әсәр, театр, кино һәм мультфильмнар өчен музыка иҗат иткән. Татарстан халкы аның көйләрен дистә еллар буе яратып тыңлый. Горурланырга була инде, потому что тут и духовная музыка, нәрсә генә юк монда, и симфоническая камерная, бөтенсе бар инде. Поэтому бик сөйнеп килдек инде. София Губайдуллинаның 90 яшьлек юбилеена багышланган бәйрәм чаралары әле атна буе дәвам итәчәк. Әйтик, иртәгә Татарстанның композиторлар берлегендә һәм ял көнне Казан ратушасында София Губайдуллина исемендәге яшь композиторлар халыкара бәйгесендә җиңүчеләрнең гала концерты көтелә. Рани Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Аякларда варикоз бармы, сызлыймы, йөрергә авырмы? Артмед флебология үзәге лазер ярдәме белән операциясыз, авыртусыз һәм яра эзе калдырмыйча заманча дәвалау усулын тәкъдим итә. Бу куркынычсыз, тиз һәм яхшы нәтиҗәле усул. Артмед җиңел адымнар белән алга. С 20 по 30 октября на втором этаже ДК «Химиков» выставка продажи индийских товаров. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. Шубный фестиваль в Казани. Не пропусти! Огромный выбор шуб, честная рассрочка, выгодный обмен старой шубы на новую. Только до 31 октября. Казанская ярмарка. В Татарстане испокон веков ценили живую энергию дерева. Новые технологии в помощь традициям. Пружинный узел сила ускорит строительство, придаст прочность и сохранит тепло. Хочешь дом как из сказки? Применяй реальные технологии.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышын җимгыятебездә циклон хөкем сөрә. Шунлыктан Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулы азлакайда болытлы көн, урыны белән җипшык кар явачак, 1 градус җылы. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы явым-төшемнәр көтелми, 0 градус тирәсе. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Мензелеевскида урыны белән яңгыр явачак, 1 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, температура 0 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбуа, Чүпрәлдә сүрән көн явым-төшемнәр көтелми, 3 градус җылы. Чистая, Нурлат, Мамадыш, Чирмешәндә яңгыр явачак, 1 градус җылы. Төнле юлларда урыны белән бозлавык, зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Үрмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә. Яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, төнлә урыны белән яңгыр явачак. Көндез температура 0-2 градус җылы. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.